إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبأث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد برشا مقطع حمد سنالار بزنو يقتن барқылып бізге суларға хавасын беріп тұрушы, ішерге суын беруші, ашарға түрліден түрлі ризық беруші Раббыбыз Алла Субхану ва Тааля гына тиешлі. Бізні ничек итеп ғибадат қылырға үйрәткән, ничек итеп нинди юллар белән жәннәткә кіріп була, шушы юлларны үйрәтеп калдырган Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә түребездән чыккан салават шәрифләре барып ирешсә иде. Әлхамдулилlah, Аллаһны мактыйк, безне иң хайырлы көннәрнең берсенә, иң хайырлы вагаз кичәсенә, шушы намазга, улуг гыйбадәткә җыйды. Чөнки җомга көне, җомга намазлары ул атнаның иң хайырлы көннәренең берсе булып тора. Һәм менә шуңа да ни өчен соң без менә җомгага йөрибез? Ни өчен без Җомга көнне вагаз тыңлыйбыз? Шушы көннең нинди айырмасы бар бүтән көннәрдән? Шушы көннең нинди үзенчәлеге, нинди фазилаты бар? Бүгенге вагазыбызда шул турыда сөйләшеп китербез. Әйткәнемчә инде атнаның иң хайырлы көне ул җомга көне. Кояш чыккан көннең иң хайырлы көне җомга көне. Шушы җомга көнендә Аллаһы Тааля Адәм баласын бар итте. Шушы җомга көнендә Аллаһы Тааля Адәм баласын җәннәткә кертте. Һәм шушы көнне, шулай җомга көненнән атабыз Адәмне инде җәннәттән чыгарды. Һәм кыямәт көне дә башланачак, иллә дә мәгәр шушы җомга көнендә. Моңа инде дәлил булып тора Муслим җыентыгында килгән сахих хәдисләрнең берсе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Хайрун яумин талаат фиһи ш-шамс яумал җум'a" диде. "Фиһи халакаллаһу Адам ва фиһи удхилал җанна ва фиһи ухриҗа минха ва ла тaqуму ас-са'a илля фи яумил җум'a" диде. Кояш чыккандай иң хайырлы көннең иң хайырлы көне ди, ул җумга көне ди. Аллаһы Тааля ди, шушы көндә ди, атабыз Адәмне бар кылды ди. Һәм шул ук көнне ди, җомга көнендә аны җәннәткә кертте ди. Һәм инде сынаулардан соң, шулай бит күпмедер вакыт үткәч, шулай ук җомга көнне инде кире җәннәттән чыгарды ди. Һәм кыямәт көне башланмаячак иллә мәгәр җомга көне булмаячак ди. Менә бу иң зур беренче фазилат җомга көненең, ул атнаның иң хайырлы көне. Кыямәт көне башлана торган, атабыз Адәмне җәннәткә керткән атнаның иң хайырлы көне. Һәм шушы хайырлы көн булганга күрә Аллаһы Тааля Адәм баласына, иратларга, балигатькә ирешкән ират затына сәламәт булган, үз акылында булган, үз аягында йөргән, гызырсыз сәфәрдә булмаган ират кешесенә Аллаһы Тааля өйлә намазы вакытында җомга намазына килергә фарыз кылды. Җомга намазына йөрү ул мустахаб кына, желательно гына булган әйбер түгел. Ул һәрбер ират затына фарыз булган гамәл булып тора. Аллаһы Тааля Куръанда менә безгә әйтә, Хәбзан тулысынча аятны укырбыз.
эшләрегезне, сәүдәләрегезне калдырып, җомга намазына килегез ди. Аллаһны зикр итәргә ди. Ягъни кеше бит ул һәр вакыт дөньяга гына бирелеп, дөньяга кайгыртып яшәргә тиеш түгел, ә вакыт Аллаһны да искә төшереп, гафиллектән чыгып, менә ни өчен яши, каян килде, кая бара, шуларны зикр итер өчен, шуларны уйланыр өчен кеше әзме күпме Аллаһны да вакыт табырга тиеш, Аллаһны зикр итеп уйланырга. Һәм Аллаһ Тәала фарыз кылды атнага бер тапкыр мәчеткә килеп, Qur'an аятларын ишетеп, Аллаһны зикр итәргә, вагазлар тыңларга. Беренчедән бу мусульманнарны берләштерә, бер урынга бөтен авыл халкын, район халкын җыядык, бер мәхәллә кешеләрен берләштерә, дуслаштыра, туганлаштыра. Икенчедән ул иманына русча әйтсәк подпитка ала. Ризык ала рухи. Чөнки кеше әгәр дә менә шушындый рухи ризык алмаса, аның иманы заифләнә башлый, тақвалыгы аксый башлый. Әгәр дә ул атна сайын йөреп, ниндидер булса гыйлем алып тора икән дине турында, аның тақвалыгы көчәя. Ул Аллаһка якыная башлый һәм күбрәк изгелеккә омтыла башлый. Һәм капма каршысы инде гынахлы гамәлләрдән тыела. Икенче кыскартып кына әйткәндә, ул җомгага килү үзенә күрә бер гыйлем алуның бер юлы. Чөнки монда хәзрәт 15-20 минут вагаз сөйли, гыйлем бирә. Һәм шушы гыйлемне алып, кеше атна буе уйлап, фикерләп йөри. Ниндидер әмер фарыз ителә, шуны эшләргә тырыша кеше. Яки берәр гынах турында сөйләр, гынахтан кисәтә, кеше шуны ишетеп, тукта, мәчеттә бит сөйләделәр әле, бу гынахтан ерак булыйм әле дип, шушы гынахтан саклана башлый. Чөнки кыры намаз укып кына, кыры ураза тотып кына алга барып булмый, алга барыр өчен тақвалыгыбызны, иманыбызны үстерер өчен гыйлем алу кирәк. Чөнки менә монда да ремонт бара бит, ремонт ясар өчен дә гыйлем кирәк, шулай бит. Менә кайсы утеплительне куярга, нинди плавайны җәйргә, һәрберсенә гыйлем кирәк, гыйлемсез аны эшләп булмый. Гыйлемсез эшлисең икән, шул ук җылытылган идәнең салкын булачак, дөрес гыйлем белән җылытмасаң. Һәм динебездә дә дөрес яшәр өчен, гынахка кермәс өчен, амәл гыйбадәтләребез кабул булсын өчен гыйлем кирәк. Менә шушы гыйлем бирүнең бер сәбәбе ким дигәндә җомгага килеп җомга вагазы тыңлау. Үзенә күрә дини мәгърифәтебезне арттыруга кичкенә генә бер өлеш кертү була. Моңа дәлил булып тора Җомга сүрәсенең, менә Аллаһ Тәала Куръанда аерым Җомга сүрәсен иңдергән. Җомга сүрәсе дигән сүрә бар Куръанда. Шушы Җомга көненең аерым фазиләтләрен ассызыклый торган. Аллаһ Тәала 9-10 аятларында әйтә: "Я айюхаллазина аману ди, эй иман китерүчеләр ди, Аллаһка ышанган, инанган, Аллаһның барлыгын, берлеген таныган кешеләргә мөрәҗәгать итә." Аллаһ Тәала эй иман китерүчеләр ди, "Иза нудия лис-салати мин яумил җумъати ди, әгәр дә җомга көнендә намазга чакырылса, ягъни азан әйтеп җомга көнендә шу илә намазы вакытында җомгага чакыралар икән, нәрсә ди Аллаһ Субханаһу Тәала? Фас'ау иля зикрилләһ ва зарул бай'ти." Нәрсә ди? Аллаһны искә төшерергә ашыгыгыз ди, һәм сату алуны, дөнья эшләрен калдырыгыз ди. Ягъни менә шушы ярты сәгать эчендә ди, Аллаһны зикр итәргә, Аллаһны искә алырга ашыгыгыз ди. Омтылыгыз ди, һәм дөнья эшләрен калдырып торыгыз ди. Һәм нәрсә ди? Карагыз. Заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун ди.
Бу сезнең өчен хәерлерәк ди, әгәр дә сез моны белсәгез иде ди. Әмма ләкин күпчелегебез белми шул. Шулай бит? Монда да бит мәчет шыгрым тулырга тиеш. Әмма күпчелеге белми ди. Аллаһ Тәала белеп әйтә. Инде 14 гасыр элек ингән Куръанда Аллаһ Тәала әйтә, күпчелегез белми ди, бу хәерлекне ди. Biz уйлыйбыз, мәчеткә килеп җума намазын укыйм икән, ярты сәгатьтә эшем кала, сәүдәм туктаганда вакытым әрәм була ди. Әмма без аңлап бетермибез. Шушы ярты сәгать Аллаһка багышланган өчен Аллаһ Тәала безнең сәүдәбез өчен дә, дөньябыз өчен дә Аллаһ та бәрәкәт кенә бирә. Киресенчә әле ул сәүдәбезне дә, эшебезне дә алга җибәрәчәк, әгәр дә ихлас ният белән килсә. Ни өчен? Сәүдәдәге керем дә Аллаһ Тәала дә. Эшебезне барып эшли алабызмы? Аллаһ Тәала шунда барырга безгә сәламәтлек бирәме? Аякларыбызны йөртәме? Кулларыбызны шул эшне тотып эшләргә эшләтәчәкме? Ул Аллаһ кулы астында. Әгәр дә без тормышыбызның күп өлешен Аллаһны зикр итәргә, Аллаһ юлына багышлыйбыз икән, Аллаһ Тәала шушы эшләрне эшләргә сәламәтлеген дә бирәчәк, вакытын да бирәчәк, бәрәкәтен дә иңдерәчәк. Икенче ягы да бар, шөкер итү. Чөнки без җомага шушында киләбез икән, без Аллаһ Тәаләгә күпмедер микъдарда биргәненә, биргән малына, сәламәтлегенә, байлыгына, иминлегенә шөкер иткән булабыз. Чөнки без Аллаһның кадерен белеп, аны зикр итәргә киләбез. Шушы биргән эшендә, биргән сәламәтлегендә, биргән акчасын Аллаһ Тәала бирә. Без эшлибез, нәтиҗә Аллаһтан. Кайбырагыт бирмәскә дә мөмкин, шулай бит? Кайбырагыт эшлисең, алдалыйлар, хезмәт хакын түләмиләр. Килеп чыкмый нәтиҗә. Аллаһ Тәала бирми. Нәтиҗә Аллаһтан, бездән түгел. Әгәр дә шөкер итеп, менә шуны аңлап киләбез икән, Аллаһ Тәала дөньябызны да киләчәк. Һәм Аллаһ Тәала нәрсә ди? Аллаһ Тәала бит көне-төне мәчеттә ятырга кушмый. Нәрсә ди? فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ ди. Җума намазы укылса ди, мәчеттә ятыгыз дими. Бездә бит шулай диләр, мәчеткә йөреп булмый икән һаман сайын диләр. Шулай бит? Аллаһ Тәала мәчеттә ят дими. Җир өсте буйлап таралыгыз ди. Аллаһның нимәтләрен izləgiz ди. Yəni эшләгез ди, кәсеп кылыгыз ди. Һәм Аллаһны күп итеп искә алыгыз ди. Аллаһ та монда да искәртә. Чөнки Аллаһны искә алуда әле ул намаз укып белән шикләнмәй. Аллаһны зикр итүнең иң зур юлы ул намаз уку, иң хәерлесе. Әмма без эшләгән вакытта да бисмилла итеп эшлибез икән. Шуны тамамлагач әлхәмдүлилләh дип куябыз икән, бу Аллаһны искә алган булабыз. Шушы тактаны куйганда да һәр кадакны какканда бисмилла әйтсәк, эшләп бетерә әлхәмдүлилләh, ла илаһа илляллаһ, субханаллаһ, бихамдихи, субханаллаһил азим дип шулай Аллаһны зикр итеп эшлибез икән, без шушы әмерне үтәгән булабыз, Аллаһ та шушы эшебезгә бәрәкәт бирәчәк. Хәерле нәтиҗәсен бирәчәк. Ни өчен соң күп вакытта эшлибез икән, бисмилла да әйтелмәсә, Аллаһны зикр итү булмаса, biz көткән, biz теләгән нәтиҗәгә ирешмибез. Булып чыкмый ул. Чөнки кайда гафиллек, Аллаһ Тәала аннан хәерле нәтиҗәне, бәрәкәтне ала. Һәм нәрсә ди? Ләалләкум туфлихун. Шушы җума намазына йөрсә, Аллаһны зикр итсә, бәлки сез уңышка ирешерсез ди Аллаһ Тәала. Шуңа күрә җума намазына килмәү гафиллеккә бирү бик зур куркыныч гөнаһ. Моны күршеләребезгә, дусларыбызга ирештерергә кирәк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте, Әбу Дауд җинтында килә торган сахих хәдистә, "Ман тарака җум'a 3 маррат tahawunan biha wa taba'a Аллаһ ala qalbihi" ди. Кем ди, бер сәбәпсез, бер гозерсез, гозергә нәрсә керә? Авырып китсәң, сәфәргә чыксаң, шушындай гозерең була икән, җомага
килмәсәм, бу вакытта бу хадискә кермисең. Әмма әгәр дә инде шушындый гызырсыз бернинди сәбәп булмады, бары тик ялкаулык, эш калдыру, барасы килмәү, шундый җиңеллеккә карап инде син җуманы калдырасың икән, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, 3 тапкыр кем бер сәбәпсез җума калдыра икән, бер сәбәпсез, бер гызырсыз, Аллаһу Тәгалә аның калбенә ди, күңеленә ди, мөхөр сала ди, тамга сала ди, печать сала ди. Нәрсә дигән сүз бу? Ягъни бу кешедә ихласлык бетә. Бу кешедә хәерлелеккә, изгелеккә ымтылу кими. Бу кешенең калбе хаклыкны кабул итә алмый башлый. Моның калбенә хәерле, файдалы сүзләр үтми башлый, кирми башлый. Аллаһ Тәгалә шитләштерә моны хаклыктан, хидаяттан. Шуңа да калбыбыз чиста, пак булсын өчен, ихлас булсын өчен, гел күңелебез изгелеккә, яхшылыкка омтылыр өчен безгә җуманы калдырудан куркырга кирәк. Аллаһ та фарыз кылды һәрбер иразатына җумгага йөрергә. Әле җумгага йөрүнең тагын бер фазилаты бар. Беренче әмер үтәсәк, шөкр иткән булсак, шушы Аллаһ Тәгалә биргән сәламәтлеге өчен, биргән байлыгы өчен, нигъмәте өчен шөкр итсәк, Аллаһның фарызын үтәчәк. Әле тагын өченче фазилаты бар икән. Без бит беребез дә фәрештә түгел, һәрберебезнең хаталары бар, кимчелекләр бар, гөнаһларыбыз бар. Кемде җумгага йөри ди, шушы җумга арасында булган гөнаһларны кичерәм, гафу итәм ди Аллаһ Тәгалә. Җумга арасында, ике җумга арасында безнең булган кимчелекләр, кичкенә гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итә икән. Күрәбезме? Менә монда җумгага килдек, ихлас күңел белән Аллаһның әмерен үтиптек. Бер атна эчендә булган безнең кичкенә гөнаһларыбызны Аллаһ Тәгалә гафу итә икән. Бу безнең Бухари җыентыгында килә торган сахих хадис, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "Ман игтасала яумал җумати", кемдә кем җумга намазына гусл алып, без әле гусл алу турында сөйләшәбез, безнең нинди сөннәтләре бар, нинди аерымлыклары бар. Кемдә кем җума намазына гусл алып, ва масса мин ат-тайбин ди, ин кана индаху хушбуй, парфюм диләр инде, әгәр анда булса шуны тиерсә ди, ва лабиса мин ахсани thiyabиhi, ин күркәм матур киемен кисә ди, thumma kharaja hatta ya'ti masjid fayarka' ma badalahu wa lam yu'za ahadan, һәм шулай мәчеткә килсә ди, бер кемгә бернинди зыян салмаса, бер кем белән талашмаса, төртешмәсә, альхамдулилlah, безнең дә мәчеттә теге бушрак булгач, иркенрәк, мәсәлән, шәһәр җирләрендә кеше күп бит, бер-берсен эттәләр, төртәләр, теге зыян салалар. Монда искәртә, зыян салмыйчы ди, бер кемне этмичә, төртмичә, бәхәсләшмичә, талашмыйча ди. Шуннан соң ди, сумма ансата хатта юсалли, җума намазында бер кем белән бер нәрсә сөйләшмичә, диккать белән вагазны тыңласа ди, кана кафарatan лама бәйнәһүмә ва бәйнә җуматил ахир ди. Аллаһы Тәгалә ди, ике җума арасында булган гөнаһларын ди, сүртәчәк ди, битерәчәк ди. Җума намазының, җумгага килүнең кайбер сөннәтләре бар. Шушы хадистән алынып галимнәр әйтте инде. Иң беренче җумга намазының, җума көннең сөннәте ул гусл кыйну. Ягъни бер душ кирип юынып чыгу. Мунчага кирү, мунчалап юыну мәҗбүри түгел. Кирип, менә су куеп чыгасың икән, үстеннән гусл нияте белән җумга намазына бару алдан син бер сөннәтне үтәгән буласың. Ягъни сиңа бер әҗир савап була. Намазың, җумгаң камилрәк, саваплырак була. Җума намазының икенче сөннәте булып тора, савабыбызны арттыра, ул хушбуй, миск, парфюм тиерү. Өченче сөннәте булып тора,
Сүннәттә һәм җумабызның әҗрен ким итми торганда гамәл, җума намазына килеп азан әйтелеп, имам минбарга менеп басып сөйли икән, башлады икән, бу вакытта кеше белән сөйләнешергә дә, сәлам бирергә дә ярамый. Телефонда утырырга да, кайбер кеше җума башлана, минбарга менеп баса, телефонда казына башлый, шалтырата башлый, чыгып китә. Мондый кешенең җумасы камил булмый, әҗре кими. Кайбер галимнар фикере буенча тулысынча җума әҗре дә алмый ди. Әлхәмдүлилләх, теге олы буында мондый гамәл юк. Әмма кайбер яшьләребездә шундый кимчелек бар. Менә күрәбез, бүтән мәчетләрдә җумга вагаз сөйли хәзрәт, ул телефонда утыра. Яки сөйләшә, яки яздыра. Бу җуманың бик күп әҗрен югалтуга бер сәбәп була. Хәтта нәрсә дип Пәйгамбәр саллаллаһу إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت ذي. Бухари җыентында килә. Әгәр дә җума көнне имам хутба сөйләгәндә син янда торган кешегә дә сөйләшмә дип әйтүеңдә дә артык булыр ди. Хәтта сөйләшкән кешене дә туктату ди, сөйләшмә, шыпырттыр дип. Хәтта шушы кисәтүеңдә артык булыр ди. Ягъни әҗреңне киметер ди. Нәрсә әйтергә сөйләшеп ләшит сатып утырсан. Бу менә бу җума сөйләгән вакытта инде. Шулай ук җума көненең тагын бер үзенчәлеге бар, тагын бер сөннәте бар. Шу акшам намазына хәтлек, җума намазының иртәнге намазыннан алып акшам намазына хәтлек Кәс сүрәсе уку сөннәте бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Байхақи җыентында килә торган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям: "Мен қара суратул Кәф яумал җумъа адалаху минан нур ма байнал җумъатайн." Кемдә кем җума көнне Кәф сүрәсен укыса ди, ул аны икенче җумгага хәтлек нурга күмәчәк ди. Ягъни нәрсә ди? Галимнәр аңлатуы буенча, кем бу сүрәне укып чыга икән ди, тулысынча Кәф сүрәсен инде икенче җумгага хәтлек Аллаһы Тәгалә бу кешене гынахлар кылудан имин кылыр ди, һәм туры юлдан алып баруга бер сәбәп булыр ди. Кәф сүрәсен укыйбыз икән, Аллаһы Тәгалә безгә шундый фазилат бирә, иминлек бирә, гынахлардан читләштерә, тауфик бирә. Шулай ук җума көнендә тагын бер фазилатлы вакыт бар. Безнең һәрберебезнең кирәк-яракларыбыз бар. Шулай бит. Кемгәдер сәламәтлек кирәк, кемгәдер акча кирәк, кемгәдер йорт кирәк, кемгәдер анда баласының берәр җиргә укуга керүен тели. Һәрберебезнең инде хаҗат бар. Без мохтаҗлар. Biz kimga muhtoj? Biz Alloh Taolaga muhtoj. Juma kunida shunday fazilat bor, bir vaqt bor. Agar da shul vaqtda duo qilamiz ekan, Alloh Taola shu bor tilaklarimizga javob beradi. Duomizni bo'sh qaytarmay turgan vaqt bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, Buxoriy ijtihadida keltirilgan sahih hadisida فقال ذكر يوم الجمعة فقال فيه الساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله تعالى شيئا إلا أعطاه إياه وأشار بيده يقلل هذه Cuma günündə də şunday bir vaqt bardı. Əgər də kişi kilib namazların, cumgaların oxudu ikən deymi? Həm Allah-u Teala'dan soru ikəndi, Allah-u Teala sorağanına cavab verəcəkdi. Şu tiləgənin verəcəkdi. Həm kürsətdi, o vaqtdan bik əz bulundu. Həm alimlər aytdı, şu vaqtdan qaçan ikənin bir tür alim aytdı, ikindidən alıb axşamğa xətlik deyib aytdı. Şu vaqtlar alığında Allah'ta dualarımıza qabul buladı. Qayber alimlər aytdı, axşam namazı aldığından, qıyaş bayır aldığından deydi. Axşam namazına bir yarım saat, 15 minut qalğaç, şu dualarımızğa cavab verə turan vaqt deyib aytdı. Şu adam bizga şu bigrak da axşam namazları aldığından, axşam namazı aldığından tırışırğa kerak, yolda bulsaq da, səfərdə bulsaq da, barsaq da, qul көтәрү бит мәҗбүри түгел. Сырык
тел белән. И Раббым, шушы теләгемә ирешергә ярдәм итсәң иде дип. Җомга көнендә онытмыйк, шундый фазилат бар. Һәм тагын бер сөннәт бар. Җомга көнен үзенчәлеге Пәйгамбер саллаллаһу күп итеп салават әйтү. Аллаһумма салли ва саллим аля набийина Мухаммад дип. Яки biz bit инде әттәхияттан соң мәчеттә намаз укыганда салават әйтәбез бит. Шушы салаватны әйтү. Салат Ибраһими дип әйтәбез бит. Аны әйтсәк тә була. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Факфиру алейя минас-салати фиһи фа-инна салатикум мa'ruda alayya" диде. Шушы җомга көненең фазилатын зикр иткәндә, шушы бер өлешендә әйтте, дөреслектә сезнең әйткән салаватыгызды миңа барып ирешә диде. Шуңа күрә, менә безгә күбрәк булган саен ахшам намазына хәтлек бу көнне инде салават әйтүне күбәйтергә кирәк, арттырырга кирәк. Һәм Аллаһ субхана ва тааля безгә үзенең фазилатын биреп, тагын да безне хаклыктан ныгытсын иде. Шушы җомга көнен кадерен белеп, ике җомга арасында гөнаһларыбызга ярлыклау, кафарат булсын иде. Шушында тыңлаган вагазлар белән вагазланып, гамәлләр кылып яшәргә насыйп әйләсен иде. Субханакаллаһи бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу илейк. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.